Мы базируемся прежде всего на тех ценностях, которые были созданы до этого. Мы базируемся на том опыте, на том фундаменте, который был создан нашими поколениями до нас. Мы как бы вот этот флаг несем дальше, и самое главное, несем так, чтобы Татарстан, он по всем параметрам, а самый главный критерий – это качество жизни, это демография, это качество медицинских услуг, уровень образования. Мы очень достойно сегодня выглядим в масштабах России. Рөстәм Миннеханов белдергәнчә, илнең төп закон чыгару органында үз депутат мандатын окларлык, Татарстан мәнфәгатьләре согында тора алырлык бердәм профессионаллар командасы булырга тиеш. Без Татарстандан анда үзләрен күрсәткән, эшне булдыра торган кешеләрне сайларга тиеш дип саныйбыз. Бер менә кичкенә генә эшләйм дисәң дә бер команда кирәк. Монда ул бик эшкә булган, танылган иптәшләр булырга тиеш. Шуңа күрә һәм Мәскәүгә Думага баргач, алар анда чынлап торып республикага файда китерергә тиеш һәм Россия хөкүмәте өчен дә файдалы булырга тиеш. Исегезгә төшерәбез, 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасына сайлаулар 18 сентябрьгә билгеләнгән. Татарстан лидеры Рөстәм Миннеханов Бердәм Россия партиясенең республика төркеме исемлеген җитәкли.